Mene dostlar, men bugün kızıklı Burunduk isimli oğulda bu indi Koybiş rayonuna kire. Mikseyir bitin ismi Burunduk. Koyan gelip çıkan o. Elvin i Burunduki degan sözde var bitinde bizden multiklar var. Nesen çıkanı? Ne şuna bilişir için şu oğulga kildim. Hem bu indi demek bizden isiminde ismi proyektinin şurattagı şagarlışı degan söz. Mene Burundukka kiremiz. Eybet tüzükküne üyler bunda. Bunda eybet oğul. Osman Korine. Bana Almaz Renatovich, Ganyoddinov. Şu Burunduk Avcılık Başlığı. Bunda neçe kubuk şey yaşaysın? Бүгінгісі күнде біздің Burunduk ауылында 276 жұрт есептлене. Шунда 514 кіші прописка бойынша яшай. Һәм Burunduk ауылы бойынша тағы нәрсе айталам. Burunduk ауылы жерлігінде бір тип мектеп, бір балалар бақшасы, 2 медпункт, бір мәдәниет йорты, бір китапхана, бір спорт комплексі, 4 кибит һәм бір почта. Август Кайбыш филиалы Туганьяк агро хуҗалыгы бар. Bu uyuşmalarda bizning barlığı %5 kişi işley. То есть bunda oğul halkının kubesi şu uyuşmalarla şey değil mi? İyi. Nese bilen yaşayacağız deyip sıramakçıyım. Bunda biznes bilen şoğlanmışlar, nesenin vatandaşlar var mı san? Bu şmeker deyip нәрсе әйтергә инде әйтәсе килә. Oğul хуҗалыгында şeyler. Инде авыл хуҗалыгында şeyler үзләре теге тирлек асырыйлар, кышкыртлар, умарта һәм башка. Менә мәчет 1895 елда эшли башлаган име. Моны сез төзекләндергән инде буймы бу ягы? Мосы инде такта. Бусы объект культурного наследия. Объект кертеләр аны име? Моның манарасы кискән булганнар инде. Аны тагын эшли башлаган. Менә мәчетнең борынгы икәне күренә. Манарасы. Ama tezlerler de elektrikli vakitler şekilde mi? Tezler de elektrikli vakitler şekilde. Evet. Nasıl neyse minber olmuş dedi. Buna her yılını yılga bir mertebe olsa da şu Burunduk oğlu tutasanga yanqarый нәрсәсе белән yazgı taşı vaqtında alanı su basa. Şu Bərli yılğası көтәрелә. Bu indi oğlunu ikiye bölüşündə bular. Ana şu taşıp çığa da хуҗалыкларны su basa. Bu bir zor problema. Lakin менә хәзер моны турайтырга, тигезләргә дигән сүз чыккан. Программага керткәннәр буга инде. Şu күперендә инде бик әйтәчәкләр, киңәйтәчәкләр. Problemаны шешеләр дип өметләнәбез. Менә Рамил абый, сез укытучымы? Тарих укытучысы. Тарих укытучымы? Менә бу Бурындук авылының исеме бирек Сейр дейме? Бурындук дигәнме? Элвин и Бурындук дип тә сөйләгән булды дигән шундый мультиклар бар бит, әйме? Нәрсән килеп чыкканда Бурындук монда влияние имеет итәме, юкмы? Ну, исәмсез беренчедән, бу инде авылның тарихы, Бурындук авылы нәрсәне әйткәндә, Россиядә ул бердән-бер авыл түгел. Менә шушы авыл исеме белән аталган безнең Россиядә 4 авыл бар. 4 населенный пункт дип атыйк. То есть һәм бар мәсәлән безнең тирәдә генә Татарстан Республикасында Бурындук станциясе. Бурындук авылы менә шушы Кайбыш районында урнашкан. Дөрестән Сейр булып тыелса да, ләкин сез барыгыз беләсез, Бурындук атамасы ул безнең мәҗүси исемнән калган. Борынгы заманнарда Болгар дәүләте барлыкка килгән чорда инде барыгыз да беләсез, кешеләр алар ислам динен кабул иткәнче мәҗүси исемнәр иткәннәр. Авылның тарихы үзенчәлекле
Каюм Насыр язган буенча, Ee. әйтүе буенча, Борындык атамасының исеме булайрак килеп чыга. Арслан дигән кешенең булган ике углы, аның берсенең исеме булган Борындык, икенчесенеке Чулпанка. Әгәр дә инде без бу фактның дөрестлегенә төшенсебез килсә, улай булай дип яза инде, Зия елгасының оң як ярына урнашкан Борындык углы дигән егете, икенче ул инде урнашкан Зия елгасының сул ярына. Дөрестән дә ул шулай, безнең авыл Борындык ул менә Зияның бу ягында урнашса, то есть уң ягында булса, сул ягына урнашкан безнең Чулпанка авылы. Дөресен әйткәндә, кызыклы инде, конечно, бүгенге көндә менә Чулпанка дигән авыл, ул урыс авылы булып калды, Борындык авыл татар авылы. Һәм әйтергә кирәк, ни өчен булай икәнлеген аңлатырга була, чөнки менә Казан ханлыгын яулап алганнан соң, безнең авыл инде ул татар авылы булып кала, Чулпанка авылы ул урыс авылына әйләнә. Ни өчен дигәндә, чөнки күпчелек рус авыллары алар урнашканнар Идел елгасы буенча. Менә әгәр игътибар итеп карасагыз, Идел елгасы буенча урнашкан барлык диярлек авыллар алар рус атамасына ия. Һәм анда урыслар килеп урнашканнар менә бу колонизация вакытында. Инде авылга килгәндә, безнең авыл үзенчәлекле, сез барыгыз да беләсез, безгә инде һәр яз телевидение килеп китә, чөнки монда инде су басу була безнең үзенчәлекле Казанга якын булганга күрә. Авылда яшәгән халык, алар күбесе безнең инде әле чуашларда булган дигән мәгълүматлар бар. Менә бу ни өчен дигәндә, Чуашлар якын монда. Чуашлар якын гына түгел, шунда ки, что Иван Грозный, Явыз Иван яулап алган вакытта инде, менә монда килгән вакытта, Кайбиш районында безнең бар төрле авыллар, бар Керәшен авыллары, алар безнең күбрәк урнашканнар иң көнбатышта, Тәрбит, Сраул, Мәлки авыллары. Бердән бер авыл Шүт авылы. Менә анда калган безнең, аның үзенә бер тарихы бар инде. Бар безнең урыс авыллары, алар барлыкка килгәндә шушы колонизациядән соң. Димәк, Иван Грозный яулап алганнан соң, монда инде килгән безнең бояр балалары, дети боярские, дьяклар, подьячилар, то есть күчнү сәясәте, менә алар урнашканнар безнең иң кулай җирләргә. Иң мөһиме, аларда көтүлек җирләре күп. Безнең авыл ул көтүлек җирләренә бай түгел. Безнең авылда җирләре күп түгел, авызы булса да. Ләкин бер нәрсә бар. 1607 елда менә Ермолаевның язмаларында булай дилә. Димәк, бу Болгар чорда шушы авылга җибәрелә татарлар. То есть сүз бара инде безнең күбрәк шушы Пенза өлкәсенә хезмәткә күчкән, хәзерге Пенза. Бит Иван Грозный яулап алганчы, күп татарлар алар Иван Грозныйга гаскәренә күчкән була. Менә монда әйтелә. Димәк, Болгар чорда 1606 елда татар Борындык авылында зур яулар була. Менә хәзерге көндә инде дәлилләнә, что бу бәйле шушы Борындык авылының бер өлеше күчә безнең Шуйскага каршы. То есть кабул итә инде Ялган Дмитрийның властен дип атала. Һәм шуңа күрә менә монда яшәгән чуашларны бастыра татарлар. Һәм яңадан татар халкы менә монда инде кергән халык, алар урнашып калалар. Менә шундый, монда инде факт. Великая Бурундуковская битва. Битва, да, Великая Бурундуковская битва. Монда кемнәр татарлар белән татарлар сугышамы? Татарлар белән татарлар, монда чуашлар белән татарлар. То есть бер элеш татарлар җибәрелә. Менә яллы татарлар, алар күбесе булалар шушы күчкән менә безнең бар Патша гаскәрендә. Патша гаскәрендә була. То менә алар инде без нигездә Касыйм татарлары, Пенза татарлары, менә без Керәшеннәр биткән, менә Сергач татарлар, алар шушы гаскәргә кергән була. То есть менә алар бастырылырга җибәрәләр. Болгар чорда монда бит инде Мондагылар каршы киләме? Мондагылар каршы килә. То есть дөресен әйткәндә, монда каршы җиңәсен. Җиңә вакытта Шуйский җибәргән гаскәрләр. Шуйский җиңә инде. Шуйский гаскәрләр җиңә. Чөнки бит бүленә Ялган Дмитрий кем була инде беренче? Ул патша була бит инде. Ул патша. Берәүләр аны патша итеп кабул итәләр. Шуңа бит Болгар дип атала. Берәүләр Шуйскийны кабул итәләр. Ялган Дмитрий үтерелә, монда инде дөрес мәгълүмат килеп җитми, чөнки хәзерге бит инде мәгълүмат юк. Булар инде Ялган Дмитрийга алла. То есть менә шуңа күрә Болгар дип атала, шушы Болгар чорда без шушы Великая Бурундуковская битва сражение дигән әйбер бар инде. Ул да бар. Икенче бер нәрсә, менә шушы вакыттан әйтергә кирәк, татарлар монда калган дигән фикер бар инде. Чөнки менә күбрәк монда чуашлар ишәре дигән шундый менә монысы бер кызык әйме. Әйтегезләр менә бер кеше шуны берсенә исем булган Чулпанка дип, берсенә Борындык дип әйме.
Nindi kişi bolara gerek uzun balana burunduk degen isim berge. Bunda Ник şonda isim bergen? Bunda гади javob гади. Siz iskatışırız mesela almış, şula bitin. Elektrikli, mana mesela benim özümün fikir, mesela bizden kreşin avları da kızıklı familyalar var. Kızıklı түгел, то есть mana ул хәтер сәйер дип әйтте, сәйер түгел, то есть гадәти. Mesela алар фамилиялары Воробьев, Петухов, Волков, Зайцев. Әгәр ташыгансак, бүре, аю, менә күпчелек әйтә что бу кушаматтан алынып куелгандыр дип. Кайберләрнең фикере буенча, бәлки бу исемнәре булгандыр аларның. Чөнки бит барыгыз да беләсез, монда кешеләргә исемне кушканда, менә хәзер дә бар, Арслан исеме хәзер дә бар. Арслан исеме хәзер дә бар. Но бирендә исеме юк, бүре исеме юк. Кайвакытта мәсәлән ак бүре кеше исем булган. Бүре генә түгел, ак бүре. Бирендә генә шулай ук хайван. Шул хайван. Мәсәлән, чулпан кебек хайван түгел, инде үзенчәлекле тау бите шикелле. Кешенең исемнәре алар табигать күренешләре хайваннар белән бәйләнгән. Бу шушы ислам динен кабул иткән инде. Чөнки алмуш, менә алмуш безнең инде соңрак шушы 922 елда бит инде башка исемгә лайыклы. Чөнки барыбыз да беләбез, бу ислам дине күчкәч без фарсы һәм шушы исемнәрне күбрәк куллана башлыйбыз. Шулай бит инде. Дип әйтәсем килә. Бурындык авылы борынгы икәнлеген турыдан-туры дәлил торган фактлар бар. Менә күптән бер 15 ел элек безнең инде авыл тирәсендә казылма, то есть казу эшләре алып бардылар. Японча дигән шәһәрчекне таптылар. Бу инде борындыкка кагылышлымас, ләкин ул бездән менә 1 генә километр, 2 километр якынлашкан. Японча. Бу инде карый безнең Японча? Японча. Японча дип аталар шәһәрчек. Бу безнең карыйны шушы Идел бары дәүләте барлыкка килгәнче безнең ярга кадәр, безнең ярның 2-нче, 3-нче гасырларына. Бу инде шәһәрчекнең табылу тарихы үзенә үзенчәлекле, чөнки менә Гөмнә елгасы шушы үзенең агымын үзгәрткәннән соң шушы кайбер материал чыганаклар, то есть пычаклар, төрле медаль, төрле битиләр, төрле эш коралларының табылды. Бу инде икенче бер дәлил, ул бу турыдан-туры бер дәлил безнең көмеш акчалар. Менә 1987 елны Тулбый урманында безнең алтын урда чорына корылган акчалар таптылар. Дөресен әйткәндә 13-14 гасырга. Алар бүгенге көндә күп түгел. Инде менә шулар инде. Әнә, анысы безнең. Алар бүгенге көндә саклана безнең милли музейда һәм әйтергә кирәк, бу шундый мондый акчалар табылган бары тик 2 генә районда, мәсәлән, алар инде бүгенге көндә безнең Кайвиш районында һәм бары безнең табылган Норлат, Октябрьский, то есть төбәгендә, то есть Норлат районында. Һәм бу акчаларны өйрәнү ул шактый озак вакыт алып барылды инде безнең. Һәм әгәр дә теләсәгез, менә аның бар китабы шушы акчаларга багышланган. Бурнуковский клад дип атала ул. Бурнуковский клад дигән бар, хәтта эш бар. Монда бутым элекке вакытта яшәгән кешеләрнең акчалары калган инде. Бу дөресен әйткәндә безнең менә Тулбин өчен Тулбый, менә Зиянең Зия елгасын чыкканчтан анда безнең урман бар. Ул урманга Тулбый урман дип, шушы Тулбый урманын казыганда шундый байлыклар табылган иде безнең. Табылган 1987 елда. Һәм без инде аны шушы көмеш акча икән белмәделәр. Алар тора-бара аның дәлил күрсәткәчтән һәм бу инде бүгенге көндә менә шушы үзенчәлекле бер тарихи байлык булып тора ул безнең өчен. Менә Зөлфия апага кунакка кирдек. Менә бу белән үзем ясадым ди. Үз кулы ясадыңыз менә. Үз кулларымla ясаган әйбер бит. Мин монда ни шәһәкә дип торам. Үз кулларым белән бетенесе. Yani tamam ellense var diyorum. Naha kışıp kalıyoruz. Bitenese üst kullarım. Oo, bunda kara. Bütün nesnelerim tuşlara var. Bir de sosyet kılamına yararlar. Bana bu kartında yaksız mı nefret ediyor? Şu. Bana ne söylersin bu? Bu mozaikleri ne bileyim. Nasıl bilen şeysiz bana? Mozaik tuğulinde bu ne bileyim hadi batalım. Ha, bu yaksız değil mi? Bu yani bir yüzlek yaşayan mıdır? Kalfaklarında yaksız değil mi? Kalfaklarında özüm yasın. Oo. Bana koymuş diyen. Bu 16 yaş koymuş ne? Karamda ne segna yok. Koşana biri şunu şokolanasın siz bu. Bu eyberler bilen indi min kuptenden de şıgıllanem. Bir kuptenden. Koyan bildiniz bu ustalık nokkan. En güzel etti mi? Abi mi? Mene
Koyan kursam da avtobusda baramı, yolda baramı, birer kişide birer türlü eyver kursam, şunu yasap koyam. Bire bu şeşeklerini de Siz tez otobaldan şimdi. Dis tutuyorlar mene. Bu kompüterlerden karabalar mene bu şeşeklerini polietilenden yasaganını. Polietilenden mi? Bu polietilenden. Nasıl indi onun tıgın yasaganları. Şuna şimdi iyi. Bu sıkı nasıl girersin bu? Nasıl bunu yasap bir şeysiz. Kızık sınıf mene pazarlıklarga jiberim. Bire bunlarını yasap oturam menem liselerden, bu sıylardan. Yok da nereye bakalım? Mene tınışlanasın indi. Mene şuna koray şimdi mene. Bunda tura bireydir. Bunda mene salfetka beyle oturam. Televizor qaraganda teg oturasım kelmişe. Televizor qarandan oraya yasap koyasın diye. Yasayım mene şunu qaraganda. Tege qaşıgam, Qur'an bilen mataşam. Bütün jirde birim. Siz Hazır online aşağı okurga kirgen idim. nasıl? Medresege. Şoy mu? Online aşağına. Ne 4. ayga gitti. Şunda mataşam. Oka bitirip bularım. Burunduk olturda bütün material işlemeyim mi? Şunda kızıklı işlemeyim mi? Sizge seyir tuyulmayım mı? Siz belki İrem'de bitkansın isim değil mi? Burunduk bütün de kızık. Burunduk edigen evi var bütün de Rusya'da. Eye. Şunun bilen eriştirmeler mi sizin de buna? Yok. Onde mesela. Seyirsin mi isim mi diyeceğim isim ne? Yok. Bu şikan eviler mi? Bu şikken mindet şularım hemen de. Şunun bilen de şoğlansın değil mi? Şunun bile de ne biş. Şikken mindet şularım. Kalamı da kupa. Koyan insan cesap etiriz bu katlı birine. Hazır mene oturmayayım indi. Elle oturdum hazır oturmayayım. Niye oturmayısınız? Hazır oje başkaga. Kuzde de görmey. Bana kus gerek değil mi? Muga kus gerek abi zaten de kus gerek. Kala bir kras işine koruna. Ne uzun yasayım bu yüzüm şeylerin. Bu şey mi şunday? Mene bu şey. Bunda indi bütün türlü ulenler var. Nişe bana nişe vaklısında salasın şuna. Bana birincisi yaznide jeylikte yapraklarını maracılıkıga alıp koyam. Tege bana yasaganda bit binde uzi yezem ol şipovnik ol kıskinligine ilgiri. Kıskinligine ilgirgeçten bularning vakıtı tege may iyun aylarında ona yaprakları bula. Mında indi bütün bir yaprakları karlıgan, kuran jilek yaprakları, metruşke, bile nindi ulen var, caraklı şerge. Bütün evlerini mesaropkadan çıkaran da, tügeriyeklim de, giptirge koyuyor. Numada sastavında получается şu ne bileyim nasıl? Yüzüm gıljimiş, metruşke menda, milise menda. Sulanın katrasını bilgiler. Bunu katırmayayım. Bunu hazır marazilikten alam, katırgan jileklerini. Jilekler de koşan, katırgan jileklerini alam. O şeye birge bu gıljimiş ilgirgeçtin. Bütünüsü birge bir sastavka jiyam. Şularını butayım. Butağından sonra tügereklep şey yasayım. Yok buna imine tügereklep niçin kilip şaksın bunu? Bu bittiğinde mesaropkadan çıkargaçtan yüzüm yumuşara iç şekilli bula. Şul ulenlerini kuşkaş indi mine bu. Katlit şekilli bula indi bu. Bu katlit şekilli bula da iyi yanlarına mimine tügereklep koyam da giptirge koyam. Bu zak gibi yine tulke mine. Mine minde soşa var ki var indi şunda giptirem. İyi pişteri. Mine bir kapşık yasa koygan mine bir neşe kapşık.